Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда җыр моңнардан торган чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Бүгенге иң беренче котлау хатыбыз 90 яшьлек олы юбилейын билгеләүче Зөфәр Хөснетдин улы Хөснетдинов хөрмәтенә яңгырый. Түбән Ширекүл авылында туып үскән. Бүгенге көндә Югары Яркей авылында игелекле гомер кичерүче. Минем өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз кешем, сөекле әтием Зөфәр Хөснетдин улы Хөснетдинов олы юбилейын 90 яшен билгели. Кадерле әтием, бердән берем, күз нурым минем. Сиңа исәнлек, саулык, җан һәм күңел тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телимен. Тормышта минем өчен зур терәгем, таянычым, ышанычым булганың өчен мең рәхмәт сиңа. Яраткан әтием Түбән Ширекүл авылында 1929 елның 10 августында ишле гаиләдә икенче бала булып дөньяга килә. Балачагы яшьлек еллары авыр чорларга туры килә. Ачлык, ялангачлык аларның гаиләсендә урап узмый. Бик күп авырлыклар алып килә. Сугыш елларында әтием карт әтиемнең тракторында җир сөрү эшләрен башкарган. Әтисе Бөек Ватан сугышыннан аяксыз кайта. Мәктәпне тәмамлагач, әтием изге егетлек бурычын үти. Армия сафларында өлкән сержант булып хезмәт итә. Армиядә хезмәт иткәндә бик күп эш серләренә өйрәнеп кайта ул. Гомер юлын тынгысыз хезмәттә үткәрә ул. Иске Күктау, Илеш мәктәпләрендә завхоз, Май-сыр заводында, Шебеш фабрикасында директор орынбасары вазифаларын башкара. Аннары озак еллар райпо системасында инженер-механик булып эшли. Лаеклы ялга чыккач та 8 ел биредә эшләвен дәвам итә. Гомумән алганда, әтиемнең гомум хезмәт стажы 58 ел. Бер кеше гомере. Әтием кайда гына эшләсә дә, эшен җиренә җиткереп, намус белән башкарган. Эшләгән коллективларында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булган. Яшьлегендә Яңа Аю авылы сылуы, әнием Нәсихә Исхак кызы белән гаилә корып, 50 ел тату, күпләргә үрнәк булырлык матур гомер кичерделәр. 2 бала тәрбияләп үстерделәр. Кызганычка каршы, язмыш безне бик күп авыр кайгылар белән сынады. 2007 елда сөекле тормыш иптәше, әнием 8 ай элек яраткан улы, энем Өлфәт безне мәңгелеккә калдырып китте. Без аларны һәр вакыт сагынып, юксынып искә алабыз. Авыр туфраклары җиңел, урыннары оҗмахта булсын. Якыннарыбыз хакында тик якты истәлекләр генә саклап, Ходай бүләк иткән һәрбер якты көнгә сөйнеп, кадерен белеп яшәргә тырышабыз. Кадерле әтием. Котлы булсын әтием олы юбилейың. Бәхетләрең килсен күренеп, куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга төренеп. 90 яшь ул әллә ни күп түгел. Тырыш әйдә 100-гә җитәргә. Ясын 100-гә җитеп шатлык белән бергә гомер итәргә. Иң изге теләкләрен юллап кызым Сәкинә. Хөрмәтле Зөфәр агай Хөснетдин улы, 90 яшьлек олы юбилейгыз котлы булсын. Сез бар гомерегезне намуслы хезмәттә, кешеләргә мәрхәмәтлелек, изгелек кылып, тормышыгызны матур һәм мәгънәле үткән хөрмәтле кеше. Тагын да исәнлектә, саулыкта зур гомер бәйрәмнәрегезне каршы алырга насыйп булсын сезгә. Җыр бүләкне кабул итеп алыгыз. Yürege
çağlarda bir yürek yaman çiğdegen şişmelerge yüzük sağladın, yüzük sağladın. Çiğdegen yıldız görüp kalsın din. Can kay cana şalasın da kuanasın. Beğderlerim bolar, beğderlerim bulup kalsın hadi. Çiğdegen şişmelerinin dalı bögüle, dalı bögüle. Akırın iskedi şeyge jillerge. Siz kalasız sinede biz gideriz, biz gideriz yırak, biz gideriz yırak illerge. Siz kalasız sinede biz gideriz, biz gideriz yırak, biz gideriz